4 ел район этабынан тышып алайдым, әйе. Мында алар жеңмәсә дә кулларын төшермәскә өйрәнәләр. Йолдыз атылганда. Гульназ Талиповна Абдуллина воспитывает этих звезд. Ләкин нәq созвездие мине сәхнәгә гашыйк иттерде. 17 елда мен Гетисның продюсерлык факультетында укырга кирдим. Беренче спектакль кую өчен кастинглар бара. Бүгін біз йылдызларны күрешәкбіз, һәм әлі ишетәшәкбіз дә, чөнки бүгін Қалипта кунакта созвездие йылдызлык һәм шушы фестиваль хәрәкәтенең куючы режиссеры, алып баручысы, башкарма дирекциясе вәкиле Марина Сельская. Хуш килдегез. Фестивальнең созвездие йылдызлык дип исемләнгән тарихы 2001 елдан башлана. Шуннан бирле Татарстан Республикасы президенты патронажы астында уза. Фестиваль үз исемен избатлады һәм избатлый. Талантлы балаларны барлап, үз йылдызларын табарга ярдәм итә алаларга. Инде 2018 елда ук миллионынчы катнашучы теркәлгән. Шушы 20 ел эчендә 40лап бала һәм коллектив гран-пригә ия булган. 90-га якын лауреат Гетиста белем алуга ирешкән. Фестивальнең 20 еллыгында Гетиска 10 лауреат укырга кергән. Созвездие йылдызлык 2016 елдан Россия Федерациясенең ЮНЕСКО эшләре буенча комиссиясе гидесында уза. Бүген безнең студияга созвездие йылдызлыкның йылдызлары, йылдызчыклары җыелган. Менә ул фестиваль әлбәттә ул шундый бик күп балаларны, бик күп яшьләрне үзенә берләштерә. Менә шул ук вакытта һәр катнашучы өчен ул әлбәттә бик шәхси дә. Марина, минем сезгә сорау, менә сез үзегез ничек килеп эләктегез созвездиегә? Минем созвездие йылдызлык хәрәкәте буенча юлым озын. Тик үзем фестивальдә мин бер тапкыр гына катнаштым. 2004 ел иде ул. Җырладыгызмы сез? Җырладым, биедем. Хәтта алып та бардым. Тик менә конференц номинациясендә гаризамны мин үзем язмадым. Аны район үзе тутырып тапшырды. Һәм созвездие йылдызлык турында ничек ишеттем мин беренче тапкыр. Шул безнең мәдәният йортында безнең бию түгәрәге бар иде. Җырлап та йөридек инде. Бөтен буш вакытны шунда үткәрә идек. Һәм бер заман менә бездә созвездие үтә. Теләчегә барга кирәк. Әйдәгез, кемне алып барабыз? Кемне җыябыз? Без дидек инде, без нәрсә икәнен белмибез, кая барасын икән белмибез. Кирәк икән барабыз. Әле ул башламагына моментлары булып чыгаймы? Йылдызлы фестивальнең ничә ел? Фестивальгә 4 ел иде. 4 ел чакта. Созвездие йылдызлык дип исемләгән фестивальгә инде. Һәм бардык, бию белән үттек, Казанга үттек. Җыр белән дә үттем. Тик менә барсы белән без суперфиналда төшеп калдык. Конференц номинациясендә мин пирамидага эләктем. Менә шулай итеп, созвездие йылдызлык фестивале белән танышуым булды. Һәм инде минем уйлавымча бер тапкыр катнашасың икән, булды җитәр, бүтән катнашмаска. Хәзер генә аңлыйм инде мин аны. Теге менә бу балалар арасында да теге чын патриотлар ел сайын созвездиедә кат-кат киләләр, гел катнашалар. Ул чакта мин аның турында уйламый да идем. Һәм инде Казанга юридик факультетка укырга кирдем. Тик шулай да созвездие йылдызлык белән элемтән үзмәдем, мине чакырып тордылар. Шулай итеп мин әкренәп конференц һөнәрен дип әйтимме соң инде үзләштерә башладым. Һәм менә бүгенге көндә монда утырам. Менә быелгы йылдызлыкның безнең гран-приеләре безнең арабызда утыра Миләүшә белән Инсаф, сезне тагын бер кат котлыйбыз. Сез инде үзебезнекеләр, Шаян ТВ-ныкылар, без сезне күптәннән беләбез, яратабыз дигәндәй. Менә сез ничек килеп кирдегез йылдызлыкка? Без дуэт белән 2013 елдан җырлыйбыз. Мин үзем генә балачактан инде кергәнем созвездиегә. Созвездие гаиләсенә. 7 яшьтә беренче тапкыр барган идем. Ләкин 4 ел район этабыннан тышып кала идем. Гомумән алганда инде бу елны 9
9-10 ел була. Созвездиеда катнашканга, һәм инде ул безнең өчен ялгышмаган бик зур гаилә, бик зур мәктәп. Менә нәрсә үзгәрде сез созвездие йолдызлыкта катнашканнан соң сезнең тормышыгызда нәрсә үзгәрде? Хәзер ул фестивальсез гомеремне күз алдыма китерә алмыйм. Чөнки андагы кешеләр, андагы атмосфера, ул инде белмим ничектер үзәккә үтеп кергән һәм чыга алмый аннан, чыга алмаячак. Мин барсына бик рәхмәтлемен. Мин Александр Штумановка, Алсу апага, Наталья Анатольевнаға, бөтен командаға, Марина апага. Чыннан да алар безнең өчен укытучылар. Без алардан ниндидер тәрбия алабыз. Алар безнең өчен үрнәк. Һәм аларга карап без дә үсәбез. Сен туктап калмадың, мен 4 ел буе сен район этабынан чыга алмагансың, бүтән бармыйм инде бүтән димәдеңме сен? Белмим, андый уйлар килмәде башка. Чөнки гел алга һәм Аллага шөкер бу елны Кашанда булса гран-при аламын дип уйлаган идең менә сен. Шундый бармы андый уйларга? Безнең бик зур хыял булган иде. И безнең хыялыбыз чынга ашты. Бик шатбыз. әлегә дә ышанып булмый. Yıldızlara yıldız atılganda ömürleri yanıp yuvarlar. Ana haber ömürlerden hızır Məngü yana, məngü yırlana. Məngü yana, məngü yırlana. Sin fayda min şunda zavirəm. Şadlanam yılımın həm kərəm. Mərhəbət aldığında başıyam. Sin fayda min şunda zavirəm. Sin fayda min şunda zafirəm. Sin fayda min şunda zavirəm. Әмма менә бу җиңүләр әлбәттә ул теге менә гран-при алу инде ул айсбергның бер өскә өлеше генә бит инде ул. Чынлыкта аның анда бик күп хезмәт ятасына үзегез дә аңлыйсыз, әмма сездән дә яхшыраксын укытучыларыгыз аңлый дип уйлыйм минемчә. Менә Гөлназ ханым белә инде аны. Гөлназ ханым, ничек менә шундый гран-при алырлык укучылар тәрбияләргә? Әйтегез әле безгә. Иң беренчедән аларны яратырга кирәк, үз балаларын кебек. Аларның шатлыкларын бергәләшеп уртаклашырга, аларның борчулары булса, алар белән бергә борчылып, аларга берәр нинди киңәш бирергә кирәк борчылмасыннар өчен. Һәм дә мәсәлән, шулай ук төрле конкурсларда катнашканда, әгәр дә җиңүләре булмаган булса, кул селкемәскә, тагын да алга яңа үрләр яуларга, аларга булышырга кирәк. Яңа җырлар өйрәтергә, яңа репертуар туплап, бергә алар белән бергә атларга кирәк. Рәхмәт, менә сезнең укытучылар булу ул безнең бик зур байлык әлбәттә. Дуэт Милюша Нугманова и Инсаф Ганибаев. Город Казань. Руководитель дуэта Гульназ Талиповна Абдуллина воспитывает этих звезд.
бірінші дәрежедегі лауреатларға махсус президент стипендиясы тапшырыла. Анан соң ел сайын Унбаланы ГИТИСқа әзірлелер деп ишеттім мен. Жеңген қатнашушыларға клиплар түшірілі екен. Һәм бұл фестивальда шынапта қатнашасы келе башлай бұларды ишеткеннен соң әлі қыш күні мастер-класслар өте екен. Қырымға да барып жеткенсіз. Бек қызық бұл әйбетлерек сөйлегіз әлі һәм тағын енді мүмкіндіктер бар созвездияда. Сөйлеуіңіз барысы да дұрыс. Шыннан да мастер-класслар қыш күні генә түгел, жай күні де, күз күні де, яз күні де клиплар да бар. Менә монда Инсаф белән Миләүшә өчен дә клип төшерделәр, Әдилә өчен дә клип төшерделәр. Алла бирсә, Данил өчен дә төшерделәр. Шулаймы? Менә Леонтий да утыра. Мөмкинлекләр турында сөз алып барганда, монда материал юктан гына түгел. Монда беренче очракта һәрбер бала өчен бу шәхес булыр өчен социаль лифт. Чөнки монда алар җиңмәсә дә кулларын төшермәскә өйрәнәләр. Монда чөнки гаилә эчендә бер-береңә мөнәсәбәт аеруча җылы дип әйтиммесең. Монда теге спецприз, махсус приз булса да, син монда йолдыз була аласың. Чөнки менә шул кышкы җәйге сменалар эчендә син җырчы булып килсәң, үзеңне биюдә күрсәтә аласың. Биюче булып килсә, үзеңне конферанс номинациясендә күрсәтә аласың. Һәм синең төрле яктагы характерыңның, сәләтләреңнең төрле яклары ачыла башлый. Һәм шунда син үзеңә ышана башлыйсың. Сиңа дусларың ышанганда үзеңне көчлерәк итеп тоя башлыйсың. Һәм инде зур тормышка атларга сиңа җиңелрәк. Минемчә, моны бу фестивальдә шул ягы мөһимрәк. Быел менә яңа горизонтлар ачабыз. Алла бирсә, Щукин исемендәге институтка да юллар әкренләп карыйбыз, ачырга тырышабыз. Санкт-Петербургта да иҗади югары уку йортларында да белешәбез, анда да безнең укучыларыбыз керергә теләкләре бар. Шуңа күрә яңа үрләр яуларга тырышабыз, яңа горизонтлар ачабыз инде. Яңа йолдызлыклар әкрегенә үрлә бара, өскәрәк киңәя бара. ГИТИСта безне беләләр, хәзер инде бүтән уку йортларында да безнең белән танышсыннар. ГИТИС дигәндә менә монда Таһир утыра. Безнең ГИТИСта укучы 3нче курстаймы. Таһир, син дә сөйләп җибәр әле, кайчан катнаша башладың син? Ничек килеп эләктең? Һәм без гел җиңү турында сөйләбез. Синең җиңелгәнең булдымы? Шәхсән үзем фестиваль белән мин бер 10-12 яшемдә таныштым. Иң элек мин вокал номинациясендә катнаша башладым. Тора баргач, тавыш үзгәрә башлады. Тавыш үзгәргәч инде мин вокал номинациясендә катнаша алмыйдым. Тик йолдызлык фестивалендә бик катнашасы килә иде инде. Шунда мин белдем конферанс номинация барлыгын һәм шул номинациядә катнаша башладым. Беренче елны ук мин зональ этапта урын алдым. Хәтерләсәм, 3нче урын булды микән ул. Республика күләмендә инде мин төшеп калдым. Тик мин үземне кулга алып, 2нче елга үземдә көч җыеп, янәдән катнашырга булдым. Һәм инде мин зональ этапларда беренче, икенче урыннарны ала башладым. Республика күләмендә инде 3нче, 2нче. Һәм ниһаять 2016 елда мин беренче урынны яуладым. Ул вакытта әле мин КФУның юридик факультетында укыдым, Марина шикелле. Һәм инде 17нче елда Дмитрий Александрович Туманов Мәскәүгә ГИТИСка керергә тәкъдим бирде. Һәм шулай итеп, 17нче елда мин ГИТИСның продюсерлык факультетында укырга кирдем. Һәм бүгенге көндә инде мин 3нче курсны мин тик елны тәмамласам, быел инде мин 4нче курсны тәмамладым. Тагын ел ярым укыйсы бар әле. Бик кызык, бик ошый. Бүгенге көндә мин иҗат белән бәйле, үзем менә Шаян ТВ телеканалында мультфильмнарны тәрҗемә итеп тавышландырабыз, дубляжкада. Бик кызык, бик ошый. Инде берничә ел Шаян ТВ белән дә мин йолдызлык фестивале ярдәме белән генә таныштым, чөнки бар иде бар, Резидә Мансурна Хасанова. Аның белән бик дус идек фестиваль вакытында, һәм ул менә кастингка килергә Шакырдымы? Шакырган инде, кастингны үтеп, шушы мультфильмнар белән хәзер эшлибез инде. Чараларны алып барам бүгенге көндә, чараларны оештырырга туры килә. Бик күңелле, бик рәхәт тормыш иҗади шундый. Безнең Таһирның оештыру сыйфатлары бик нык. Шуңа күрә без аларга Таһирга бигрәк тә нык мөнәсәбәтләр дип әйтиммесең инде. Өметләр булдырабыз, ясыйбыз. Шуңа күрә безнең созвездие йолдызлык турында
білселер, Тахирның да өліші болашақ. Шулай булыр дип өметләнәбез. Рәхмәт, Тахир, сиңа бик зур. Менә без чит илләр дидек тәйме, ә менә созвездие йолдызлыктан чыгып, анда җиңеп, хәзер Ласкал да җырлаучы, мәсәлән, Розель Гатин бар. Анасын Айдар Сөләйманов бар, бик күп конкурслар лауреаты, шундый бик матур тавышлы җырчы, әле ул бик яхшы артист булып чыкты. Менә Алтын Казан мюзиклында күрдек. Һәм Айдар безгә, безнең тапшыру өчен махсус шушы созвездие йолдызлык турында безнең фикерләрен җиткерде. Хәзер аны тыңлыйбыз. Ел сайын, яз җиткәч, Татарстанда балалар Созвездие йолдызлык фестивален көтеп ала. Алар бу фестивальгә сентябрь айларында ук әзерләнә башлый. Мин үзем бу фестивальдә инде 20 елга артык дисәм дә була катнашам, эшлим. Бу фестиваль белән, бу хәрәкәт белән мин гел бергә. Чыннан да бу фестиваль ул мөхит, ул балалар мөхите, ул мәдәният мөхите. Без фестивальдан чыккан балалар, хәзер инде шәхесләр дә дисәм дә була, бу балаларга булышабыз, аларның тормышында катнашабыз. Мин үзем шәхсән Зәй районыннан булсам да, мин Зәйгә кайтып, андагы балалар белән эшлим, ансамбльләр белән, солистлар белән барыбер эш итәм. Бу фестиваль минем йөрәгемдә гел булачак. Җәй көннәрендә әлбәттә мин лагерьларга да баргаладым, әйдәман булып. Хәзер инде менә без үсеп җиттек, без Мәскәүләрдә дисәм дә, Розель Гатин Италияларда йөри, мин Америкаларда йөрим. Барыбер без кайтабыз бу фестивальгә жюри әгъзалары булып. Без Созвездие йолдызлык фестивален гомумән яратабыз. Гел бергә булып. 40 меңләп бала катнаша ел сайын йолдызлыкка дип ишеттем, дөресме? 60-ка якын мен. 60 меңгә якын. Кызык, монда белмәгән кеше юктыр милася созвездие йолдызлык турында. Әмма шулай да менә искә төшереп китик әле, кемнәр катнаша ала, ничә яшьтән, ничек катнашырга була йолдызлыкта? Дөресен әйткәндә, менә монда күренә, безнең 5 яшьтән алып 21 яшькә кадәр катнаша ала балалар, кызлар, егетләр. Гадәти булган безнең номинациялар әлбәттә ул җыр, хореография, вокаль ансамбльләр, конферанс номинациясе, аерым номинациялар ул инде иң яхшы көй, иң яхшы җырга сүз һәм инде иң яхшы видеоклип. Шул номинацияләрдә дә безнең җиңүчеләр шактый, ел сайын бәяләнәләр һәм инде пирамида сәхнәсендә бүләкләнәләр. Чөнки хәзер безне карап утыручылар арасында бик кызыгып китүчеләр булырга мөмкин дип, чөнки үзем дә бераз кызыгып утырам. Вакытна үтеп киткән инде. Юк, сезнең өчен аерым фестиваль бар. Аның турында соңрак сөйләшербез. Хәзер калиптә бик матур музыкаль пауза, йолдызлыктан бүләк. Безнең кечкенә йолдызчыгыбыз Леонтия Чехирина. Леонтия, рәхмәт. Город улыбается, улыбается, солнце поднимается, поднимается. Мы на солнечных качелях прокатиться захотели, прямо в небо полетели. Навстречу солнцу, раз-два солнце, 3, 4, 5. Приходи играть вместе с нами, приходи играть. Здравствуй, солнце! Солнце поднимается, поднимается, детство просыпается, просыпается, всюду радостные лица, вместе будем веселиться, целый мир подружиться, поможет эта песня. Раз, два, детство, 3, 4, 5. Приходи играть вместе с нами, приходи играть. Здравствуй, детство! Здравствуй, детство! Хәзер Леонтиның әнисе Татьянаға сүзне бирик әле. Когда вы заметили вот музыкальные способности дочки? Заметили практически с детства, с самого рождения, потому что она
с рождения и в созвездии присутствовала, потому что старший брат участвует с 2008 года, и она еще в животике у мамы побывала на фестивале созвездия «Йылдызлык», потом в 5 месяцев, и так каждый год участвовала, присутствовала, по крайней мере. Вот. И каждый год мы смотрим онлайн-трансляции других районов дома всегда. То есть она видела, как выступают дети, поют, все песенки повторяла, танцевала. Когда татарские танцы особенно показывали, она прям тоже танцевала, участвовала. Вот. И в 3 годика уже старший брат ее вывел на сцену «Созвездие Йылдызлык». Ей все понравилось, красивая сцена. И она не испугалась, да, просто даже взрослые же обычно все боятся, мы все боимся. Все равно это как страх остается выходить на сцену. Такая атмосфера фестиваля «Созвездие Йылдызлык» располагает к тому, что ты не чувствуешь, что это конкурс, а просто как развлечение какое-то. Она смотрит, как другие детки участвуют, как они радуются, все поддерживают друг друга всегда. Поэтому такого нет. Мы не настраиваем на то, что это какое-то соревнование или конкурс. Мы просто говорим, давай споем. Она знает всех членов жюри. И когда она выступает, члены жюри не просто сидят просто. Они, если она ручкой помашет, они ей тоже в ответ машут. И она радуется отдаче этой. И поэтому не чувствуется, что это конкурс, соревнование. И волнения такого нет, не присутствует. Бүгін біздің арада Йылдызлыкның тағын бір йылдызы Данил Әйюпов. Сен өзіңе нәрсе алдың фестивальдан? Ну, біріншіден өзімнің яңа достарымны таптым. Һәр елда мен келем созвездияға. Менә бу достарымны күрергә. Миләүшә, Инсаф, Адилә, Леонтия. Яңа достым. Һәм инде бүләкләр алырга. Нинди бүләкләр алдың? Мәсәлән, иң әйбәте кайсы сиңде? Нинди бүләкләр оттың син? Бу елы, Аллага шөкер, Йылдызлык фестивалендә миңа Гитис премиясы бирелде. Бик зур рәхмәт. Бу акчаны мин үземнең күләткә поступать өчен, кирер өчен тукладым, кулладым әйе. Премияны сиңа шәхсән Рузиль Гатин бүләк итте. Әйе. Безнең шәхсән премия бар иде. Рузиль Гатин, Айдар Сулейманов, минем премия, Диана Сафарова. Менә син шул 4 лайык булган кешеләр арасында. Әйе. Һәм инде Хәтәр кеше икән. Хәтәр текә кеше икән. Һәм Рузиль Гатин инде ул безнең Мизгел җыр театрында тоже солист булып булды. Һәм инде шәхсән мин үзем хәзергә Мизгел җыр театрында солист булып торам, әйе, җырлыйм. Синең планнар ничек Рузиль Гатин дигәннән синең ниндирәк хыяллар? Ничек? Хәзерге вакытта минем клиенткә керергә төп хыялым әйе. Әле фестивальдә беренче елларны катнашканда минем төп хыялым фестивальнең созвездиясендә беренчеме, икенчеме, өченчеме урынны алырга. Хәтта беренче, икенче, өченче урыннар булмаса да, спецприз булса, ул инде минем өчен иң зур бәхет. Шул. 2014 елда Гран-прига Сәйдә Мөхәммәтҗанова лайык булган икән. Ул да шушы созвездие Йылдызлык турындагы фикерләрен яздырып безгә җибәрде. Җитәкчесе дә Гөлназ Талиповна ул чакта Сәйдәне ул сәхнәгә чыгарды. О, менә бит рәхмәт сезгә. 2 мәртәбә Гран-при ияләре аның укучылары. Менә бит. Хәзер Сәйдәннән тыңлыйбыз. Беренче тапкыр созвездиедә 6 яшемдә катнашкан идем. Әнием дигән җыр белән 3нче дәрәҗәгә лайык булдым. Мин дөресен генә әйткәндә шул хәтле шат идем, чөнки балага бит күп кирәкми. Ул елны миңа зур уенчык тоттырдылар һәм дублёнка бүләк иттеләр. Шуннан бирле ел сайын катнаша башладым. Бәйрәмгә барган сыман үземне хис итә идем. Яңа дуслар, яңа танышлар артта бара иде.
Әйінді 14 яш болғанда мен гран-приға лайық болдым. Бұл ұнытылмаслық мезгіл менің үшін. Зор рахметімді білдірем біздің президентімізге Рустам Нұрғалиевич Миннихановқа, чөнки оның ярдәме белән бұл бәйге оештырыла. Генераль продюсерына Дмитрий Александрович Тумановқа, барлық оештырушыларға, жюри әгъзаларына, чөнки сіз үзегезнең бәягезне бирмәсәгез, безнең хаталарыбызны әйтмәсәгез, безнең иҗат юнәлешендә мондай эшләр булмас иде. Бик зур рәхмәт. Яратам сине, созвездие. Менә Сәйдә гран-прины 7 ел элек алган булып чыктымы? Әдилә, менә 7 елдан соң созвездие, йолдызлык ничек үзгәрер дип уйлыйсың син? Минемчә, әлбәттә, созвездие йолдызлык 7 елдан соң үз көчен, үз дәртен югалтмас. Мин моңа ышанып кына калмыйм, мин моны беләм. Һәм әлбәттә, менә Леонтий кебек яшь катнашучыларга карап, андый өмет бар. Дөрестән дә, һәм инде 7 елдан соң Миләүшәнең дә, Инсафның да, Данилның да, минем дә катнашырга мөмкинлек булган яшебез үтәчәк. Ләкин созвездие йолдызлыкның исемен таратыр өчен, яклар өчен без үзебездән булган бар нәрсәне эшләрбез дип әйтеп була. Менә синең үзеңне ничек үзгәртте йолдызлык? Мин йолдызлыкка 7 ел элек килгән идем. Һәм минем беренче адымнарым шундый нәни генә, сәер генә иде, ие куркып кына, әле күбесен аңламыйча иде бу адымнар. Һәм берничә ел үткәч, созвездие мине тырышлыкка өйрәтте. Созвездие мине, мин кичкенәдән җырласам да үземнең тормышымны музыка белән бәйлим дип һич тә уйламаган идем. Ләкин нәкъ созвездие мине сәхнәгә гашыйк иттерде. Һәм хәзер мин Казан музыка коллеҗенең 2нче курсын тәмамлыйм һәм моның өчен фестивальгә зур рәхмәтемне белдерәм. Нәкъ фестивальдә мин үстем, әле дә үсәм һәм минем өчен фестивальгә чыгарга, фестиваль сәхнәсендә җырларга бу зур бәхет. Тәннәрем шимер-шимер килә. Шундый күңелле менә балаларның, йолдызчыкларның шундый сүзләрен ишетү. Бик зур рәхмәт. Үзләре уйлап, үзләре фикерләп, шулай әйтәләр. Марина, Менә без 7 ел дидек тә, менә сез ничек уйлыйсыз, нинди планнар бар, тагы нәрсәләр үзгәрәчәк созвездие? Бәлки инде серләре, планнары бардыр, бәлки безнең белән бүлешерсез. Серләр нәкъ шуның өчен серләр булып калыр өчен. Дөресен әйткәндә, минемчә, менә шундый балалар булса, Алла бирсә, йолдызлык бердә сүнмәс. Һәм инде менә безгә бина бирделәр. Театр, арт-центр дип әйтсәк тә була. Инде менә август айында Гладилова урамында, Казанда ачылды безнең бинабыз, созвездие йолдызлыкның йорты дип әйтсәк тә була. Һәм шунда инде менә бу 2-3 көн дәвамында беренче спектакль кую өчен кастинглар бара. Спектакль? Безнең анда сәхнәбез бар, зал, бик зур булмаса да 300 кешегә, тик шулай да безнең өчен, үз эшләребезне күрсәтер өчен, беренче адымнарыбызны сәхнәдә ясау өчен, режиссер буларак та, артист буларак та, концертлар кую өчен дә бу таптаман. Шуңа күрә менә безнең Алла бирсә сентябрь айларына бәлки беренче спектакль дә барлыкка килер. Һәм инде бу арт-центр гаиләбез эшли башлагач, анда җыр студиялары да булачак, җыр язу студиясе да булачак, бию студиясе да булачак. Шуңа күрә эш кайный. Рәхмәт сезгә барыгызга килгәнегез өчен, һәм булганыгыз өчен. Шундый рәхәт, сезнең белән ничек шундый якты кешеләр, чынлап та йолдызлыктан килгәнегез күренеп тора. Йолдызлыкның йолдызлар икәнегез һәм йолдызлыкның, созвездиенең йолдызлары тагын туып торсын, балкып торсын, дөнья якты булсын. Сезгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Һәм инде әлбәттә без үз очракта йолдызлыкны да, Татарстаныбыз сәнгатен дә булдырачакбыз. Шулаймы? Калет тапшыру бүгенгә тәмам. Хушыгыз.